Вот этот парк, село Степановка. Я был Валерий Синчугов Степановка авылында үзе башлап йөреп булдырган җиңү паркы белән таныштыра. Бу урында аның ата-анасының нигезе була. Бөек Ватан сугышы каһарманнары истәлегенә парк төзетү өчен ул бу җирне район карамагына бушлай биргән. Нәтиҗәдә Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы программасы буенча 2020 елда монда парк төзегәннәр. В середине декабря 2020 года подрядчик посадил голубые восточные ели. 2020 елның декабрендә монда 30 төп зәңгәр чыршы утырттылар, ләкин алар үсеп китмәде. Быел яз корыган чыршыларны яңаларын алыштырдылар. Хәзер дә барысы да күркәләнмәде. Кабул итеп алганнар икән, авыл җирлеге идарәсе су сибеп карап торырга тиеш. Тик ул эшләнми. Бу паркны районның ПМК-5 оешмасы төзегән, чыршыларын да алар утырткан. Корыган агачларны яңаларына алыштырачаклармы? Без бу сорау белән аларга телефон аша мөрәҗәгать иттек. Дүртесе кырган дип, икесе кырган, икесенең аның аскиятта китә торганы бар. Мин анда ровно бер 4 көн тому назад булдым. Удобрение сееп кайттык без аларга, нинди витаминный кирәк удобрение. Бөтенсенә, ну, икесе специалист белән апарган идем, икесе китер диде ул. Хәзер юлка утыртуның период бесполезный. Аны шул сентябрь, ахыры октябрь башында алыштырабыз без. Они для красоты очень декоративные. Бу Валерийның үз бакчасы, ул ел әйләнәсе ямь-яшел, әтисе урманчы булган, шуңа агачлар үстерү, аларны тәрбияләүнең нечкәлекләрен белә ул. Но здесь 5 брусков прикручены к уголку. На них позорно сидеть. Валерий паркны тагын да уңайлату яклы, җайлырак утыргычлар куеп, язудагы хаталарын да төзәтсеннәр иде ди. Я засомневался, проверил через интернет, поговорил с учительницей русского языка, да. В одном слове 2 ошибки. Күргәнебезчә, менә бу чыршы корыган, ул үсеп китә алмаса да, аның каравы шүп үләннәре 2 метрга якын булып кытырып үскәннәр. Гомумән, әлеге паркта пешән инде рәхәтләнеп чабырга мөмкин. Күргәнебезчә, ул тездән. Степановка авылында 143 кеше яши, җәен 200-гә җитә. Монда мәктәптә, балалар бакчаларда, башка оешмаларда юк. Мондый эшләргә кеше табып булмый ди авыл җирлеге башлыгы. Вот общественные рабочие, никто не соглашается. Вот вроде бы зарплата 16 тысяч. Җәмәгать урыннарын тәртиптә тоту өчен бер кешегә эш урыны бар, 16 000 хезмәт хакы. Килүче, эшләргә теләк белдерүче юк. Печән чаптыру өчен дә кеше эзләргә, кемгәдер ялынырга кирәк. Без бу паркны тәртипкә китерәбез әлбәттә. Узган ел коры булды бит, чыршылар шуңа корыды. Паркта тәртип булмаганга авыл халкы да борчыла. На балансе сельского поселения, значит, какие-то люди должны это поливать. Авыл җирлеге карамагында булгач, карап су сибеп торсалар, андый хәл булмас та иде. Как говорится, это же память. Это же наш, вот, у меня у жены там дедушка. Бу бит хәтер урыны, анда минем хатынымның бабасының исеме дә язылган. Паркка ачылгач бик куанган идек. Апрель аенда 1-2 мәртәбә су сипкәннәрен күрдем. Аннары юк. Когда этот парк создали, они все радовались. Безнең иҗат төркеменең Степановка кайтуы файдага булды. Парктагы пешәнне чабарга теләк белдерүче дә табылган. Көзгә яңа куаклар да утыртырга планлаштыралар. Бу районнан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.